Уйнап алабызмы синең белән? Әйдә. Хәзер мин башлыйм җөмләне, ә сиңа аны дәвам итәргә кирәк. Кечкенә чакта мин. Дә. Мин дә. Беләм, мин дә шундый бар. Мәктәптә мин. Бүген. Ош булганда. Аш булганда мин Ош инде да. Нәрсә сорап торасыз инде? Кызык хәл булса мин. Кызык хәл булса мин утырып елыйм. Минем өчен сәхнә ул Эш. Синең өчен сәхнә ул эш. Хәзер сорау бирәм мисә, монда җавап бирә кирәк, дәвам итәргә түгел. Шәйме, кахвамы? Кахва. Бәлешме, эчпешмәк булар охшаш әлбәттә. Размерлар буенча Бәлеш. Конкретный бәлеш. Иртәме, кичме, төнме? Төн инде. Әлбәттә төн инде. Күпме вакыт йоклыйсың гомумән? Күп. Күп вакыт йоклыйсың. Син эшләмисең менә. Соңга күп йоклый башладым. Бердә минем. Шәп көннәр. Бәрі утырам. Хыялдагы ял көне нинди ул синең менә? Хыялдагы ял көне ул минем активный отдых. Юк инде, юк. Йоклау. Шаярам. Шаярам, йоклау. Супер гүтләдер. Рәхмәт сиңа.